الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا الذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد барша мақтауларыбыз ғалымдарының юктан бар қылған Аллаху Тааляға салават шарифларыбыз аның хабибі Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламға болса иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, сезгә дә җумга мубарак булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм җәмәгать, камил мусульман ул үз тормышны Аллаһу Тааляга, үзенә, гаиләсенә, гомумән башка мусульманларга карата булган хокук һәм бурычларын үтәү өчен төзүче кеше. Әлбәттә, һәр мусульман мин шин күңелдән Аллаһу Тааляга ышанам һәм камил мусульманным дип әйтер. Ләкин шин һәм камил мусульман кешесе нинди сыйфатларга ия булуы турында бар кеше дә уйламый. Без мусульманлар дип әйткәндә үз өстебезгә зур җаваплык йөкләйбез. Беренче чиратта Раббыбыз каршысында, чөнки гамәлебез, сүзләребез, үзебезне тотышларыбыз һәм яшәү рәвешебез белән җәмгыятьтә ислам динен саклау һәм яклау эшендә зур роль уйныйбыз. Кеше диндар буларак һәр вакыт камиллеккә омтылырга тиеш. Беренчедән, камил мусульман ул үзенең Раббысы белән камил мөнәсәбәттә булган кеше. Бары тик шул вакытта гына ул әйләнә тирәдәгеләр белән җылы, яхшы мөнәсәбәтләр төзи ала. Шулай ук үзен тиешенчә тотып, кешене үзе белән ияртә дә ала, мөхтәрәм җәмәгать. Шуннан да мусульман кешесе кайда гына булмасын, ул юл күрсәтүче йолдыз кебек һәм үз сүзләре белән дә, гамәле белән дә башкаларны уңай якка үзгәртүгә үз өлешен кертә, белем чыганыгы булып тора. Һәм карагыз, тарихи яктан карасак та, ират сакчы һәм табучы, хатын кыз учакны саклаучы. Асылда ират гаилә башлыгы буларак алып баручы, хатын кыз кирәсенчә үзе янында ышанычлы булган кешегә таянып яшәүче. Шуңа күрә иратның төп бурычы үзенең ярына дине белем бирү яисә гыйлем ала торган урыннарга йөрүне рөхсәт итү. Һәм кызганычка күп очракта хатыны намаз укый, ире юк. Ничек син ират, гаилә башлыгы, имамы буларак намаз укымыйсың, ураза тотмыйсың, синең гаиләң үрнәк ала, син туры юлга үндәүче булып торасың. Ул гаҗайып хәл. Без ирләр, без мусульманлар, без ислам байрагын күтәрдек. Шушы ислам байрагын алып барабыз. Әгәр дә без хата кылсак, урамда сөгенсәк, мәсәлә, мусульманлар шундый икән дип бармак төртеп күрсәтәләр. Шуңа күрә җәмәгать, сезне тугандарыгыз, күршеләрегез, бөтен халык белә. Сез мәчеткә йөрисез, намаз укыйсыз. Әмма ислам шундый дип әйтергә шайтан юлларын ачыр. Без ислам байрагын төшермәйек. Аны күтәргән без икән, горурланып алып барыйк, динебезне төшермәйек,
күлкегә калдырмыйк. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям иман күзлегеннән иң камил мусульман, яхшы әхлаклы кеше дип әйткән. Аллаһ Тәгаләнең Расулы саллаллаху алейхи ва саллям мусульманның намуслы, көчле рухлы, ныклы иманлы, ихлас булуына, аның җитлеклеге һәм камиллегенә игътибарын юнәлтте. Таква кешеләр ничек әйттеләр? Рухи яктан камилләшү, яхшы сыйфатларны үзләштерү һәм начар гадәтләрдән арыну ул шулай әйткәннәр. Димәк, Аллаһ Тәгаләнең лаеклы кулы булырга теләгән һәр кем үзенә хисап бирергә, үзенең тотышына игътибарлы булырга тиеш. Безнең тагын бер мәсьәлә барлыкка килә. Ул да булса 200лек. Без өйдә бер төрле, урамга чыккач, мәчеткә килгәч без башка. Кеше мәчеттә әдәпле дә, тәртипле дә, сүгенми дә, тәмәке дә тартмый, бар яклап үрнәк мусульман. Өйдә ул башка, өйдә ул талаша, хатынына кул күтәрә, сүгенә, харам гамәл эшли. Безнең Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям шундый булганмы? Юк, ул бар җирдә мусульман булган. Өендә дә, урамда да, дошманы белән дә әдәпле, тәртипле булган. Мөхтәрәм җәмәгать, без дә шундый булыйк. Кайбер чакта шулай ишетергә туры килә, бу динне тоту авыр икән. Шундый әйтүчеләр бар. Әйе, без 200ле булсак, динне тоту авыр. Ләкин без бөтен яклап, камил булып, бар җирдә мусульман булыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Безнең өчен Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям галимнәребез мисал булып тора. Әгәр дә кеше хылкына тискәре сыйфатлар хас икән, ул тәүбә итәргә һәм алардан акрынлап котылу юлын табарга тиеш. Мусульман кешесе игелекле һәм ныклы рухлы булуга ирешү максатын күз алдында тотса гына теләгәненә ирешә ала. Әгәр дә кешенең күңеле нәфрәт, ачу, көнчелек белән тулган булса һәм аңа үзен башкалардан өстен тоту гадәте хас булса, ул беренче чиратта кеше җитәкчезлекләре түгел, үз кимчелекләре өстендә эшләргә тиеш. Кешелек дөньясы бәхетле булыйм дисә, иң элек камил кеше булырга омтылырга тиеш. Бүгеннән дә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның күрсәтмәләре безгә маяк булып тора. Ала инна ахсанал калами ва аблига низам каламуллахил маликил азизил аллам кама кала Аллаху табарака ва тааля фил калам. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. Альхамдулиллахи Раббил Аламин. Уважаемый джамаат, уважаемые братья, зрелый, может быть, еще не достиг, но стремящийся к определенному совершенству в своей вере мусульманин, кто он? Он тот, кто организует, то есть он выстраивает свою жизнь по тем правилам, которые ему установил Аллах Раббуль Изза. Он соблюдает права и обязанности по отношению к своей семье, ведет себя ответственно и чтит права других мусульман. Конечно, каждый мусульманин скажет, что он искренне верит в Аллаха, и он самый безупречный мусульманин. Но, к сожалению, мало кто задумывается, обладает ли он этими качествами истинного, доброго, полноценного мусульманина. Ведь
говоря, что мы мусульмане, мы с вами берем на себя огромную ответственность. Начну с того, как мы себя ведем перед Всевышним Аллахом Раббуль Изза. Потому как наши дела, слова, поведение, владение собой и наш образ жизни в обществе, в котором мы живем, сохранение, сбережение и защита своей веры – все имеет важную роль и значение. А значит, и отношение к нам Создателя, и полнота нашей веры зависит от многих факторов, в том числе и от вышесказанных. Конечно, человеку, мусульманину, благочестивому, зрелому, надо постоянно стремиться к некому совершенству. И самое первое, он со своим Господом, Аллахом, Раббуль Изза, имеет это зрелое, безупречное отношение или нет? А это не просто, Мухтарам Джамагат. Надо научиться доверять Создателю. И тогда другие будут доверять нам. Вот это состояние полноты имана, которое позволит нам выстроить хорошие, теплые, добрые отношения с теми, кто нас окружает. Ведь если вести себя достойно и правильно, то другие увидят хороший пример и последуют за вами. Так и есть. Мусульманин, где бы он ни находился, он как та звезда, что освещает путь и своими словами и делами вносит свой вклад в благое развитие людей, является источником знаний доброго нрава. И это как нигде должно проявляться в семье. Мухтарам Джамагат. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что наилучший среди вас тот, кто хорошо относится к своей семье. А это в том числе и наши жены. Всегда было так, что мужчина – защитник, добытчик, а женщина – хранительница очага. В основе мужчина – глава семьи. Пример, идущий всегда впереди. А женщина, наоборот, она опирается на доверенного, надежного спутника своей жизни. Поэтому обязанность мужа быть примером и учить религии, наставлять свою вторую половину. Или же дать возможность разрешить ей посещать учебное заведение, где она получит эти знания. Но это, конечно, в идеале. И, к сожалению, у нас бывает порой женщина читает намаз, а мужчина нет. Как мужчина, глава семьи, имам, не читает намаз, не держит пост, ведь с него пример берут его близкие. Наоборот, он должен руководить этим процессом, укреплять свое положение, свой авторитет мужа и отца. А то штурвал заберут, будет жена рулить. Это логично. Если ты не управляешь, значит, кто-то другой будет управлять. Аллах согласен. Да, мы мужчины, мы мусульмане. Мы с вами высоко подняли знамя ислама. Этот стяг ислама мы должны крепко держать и верно нести. Ведь на нас смотрят. Не приведи Аллах, мы что-то допустим, ошибку, даже в малом согрешим, обязательно найдется тот, кто заметит, вынесет на всеобщее обозрение, будет пальцем тыкать и говорить: вот все вы, мусульмане, такие. Джамагат, на нас особая ответственность. Не для показухи, не для того, чтобы кому-то что-то доказать или показать, а только ради довольства Аллаха. Мы должны нести эту ответственность, ведь на нас призыв к его религии ислам. Не открывайте дорогу для козней шайтана. Будьте нравственными и примером для своих родственников, соседей, для всех людей, кто вас знает, а знают они вас как читающих намаз, ходящих в мечеть, соблюдающих пост. Поэтому вы не сами по себе, а по вам судят о всей религии Аллаха и обо всех мусульманах. Помните это. Альхамдулиллахи, хамдуль камилина, вассаляту вассаляму аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин.
أما بعد تعظيم لنبيه وتكريم لصفيه وفقال عز وجل من قائل مخبرا وأميرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة